Qatlы ит. Şolay mı? Şaşlık kızdırığa yarı degen ona. Gülme. Qatlitten başladı. Assalamu alaykum cemaat. Bugün biz sizni haligi studiyada salamolarga bitta şadbız. Selam dostlar. Robot kidok söyley. Bugün aldan kesetip qo'yamiz. Bugün qısqa topshiriqlar arasında eng qisqasi bo'lacak bugünkisi. Sen nasıl soğuğuz degeniz bizme bu? Şulayrak. Danir Sabirov'ның әнисеннән иремшекле котлет һәм төсле салат рецепты. Киттек. Котлет өчен димәк. Тавык туршы, иремшек, суган, сарымсак, туз, бурыш кыйнаган су кирәк. Шуны. Димәк, тавык туршын суган һәм сарымсакны Роберт бу кемгә хаҗәт? Тарткычтан сиңа чыгарырга, гадәттә котлеткә сөттә җибетелгән ипи яки батун салабыз, әйме? Фүлүзә ханым иремшек салырга тәкъдим итә. Бу массаны яхшылап булгатырга, куйрак булган очракта кайнаган су салырга кирәк диләр. Аннары котлетләрне формалаштырырга һәм үсемлек майында кыздырырга. Дәвам иттереп, салат өчен. Дәвам итәме? Роберт бу нәрсәгә соң? Мин безнең менә әлеге тапшыруны әйме? Biraz gına tügene. Soğuk indi kişi katlet pişire bile durabilir. Türlü temalarga bayıtmakçı idim әлеге bizning topşırığımız. Demek bu adnadağısı sizin şu katlet retsepti bilen bayıdayım. Katlet tügül Tatarcha söyle. Qatlı it. Şolay mı? Sen bilmediğin mi? Tarttırılgan it degen. Yok, qatlı it. Katlet onun Tatarchası sen bilediğin mi onu? Yok. Qatlı it bile, qatlı it. Slayoны bilesizmi? Şundan da şu. Bu Batulla sözlüğünden. Mesela devam edeyim, sorayım öyle. Trolleybus'ta Tatar sözü. Bilsinler öyle bizdekilerde. Trolleybus'tan tercümeyesini bilesin mi sen Tatarçaga? Birerinin mıyıklı mı onda ya ise mügüzlü maşina? Почти. Lakin bilesin şık mı ne? Sen ne kadar çok katlaşacaksın. Trolleybus. Estağfurullah. Ayı. Yok, şundan da şunu. Trolleybus. Ayı. Tamam bir söz ne etmelisin ayı. Endeli. Raketa. Tatar sözü. Sen onu biledirin misin? Raketa. Ayı. Eğitim mi nişik? Davayla. Ürek ite. Ürek ite. Estağfurullah. Ayı. Yarı ayda başlap var ya. Liverpool'da Eurovision konkursumuzda. Onun jinguvchisi, sen bilesin kim? Şvetsiya. Şved jırçısı Lorin. Bu onun indi ikinci jinguvu. Tatu kompozitsiyasi bilen Lorin jüriden 340 bal aldı. Teletomashachilaridan 243 bal jiydi. Bu ikinci o'rinni olgan Fin raperi ismi qiziq. Karidjadan. 57 balga ko'proq. Karidjadan. Qara nindi isimlar yuraymi? Lorin Karidjadan. Ilgari Lorin Европа жыры белән Бакуда Евровидение 2012-дә җиңгән иде. Син хәтерлисеңме аны? Мин хәтерләмим бердә. Хәтта мин ул вакытта Евровидение карый идем әле. Жюри һәм телетамашачылар белән тавыш бирү нәтиҗәләре буенча ул вакытта 372 балл җыйды. Безнең Әнвәр Нургалиевның төркемендә эшләгән һәм шул ук вакытта аның бер туган апасының кызы булып саналган Диана Сафарова юл халакатында халак булган, аның менә 3 баласы калган. Кирип карасагыз, битенә, аның аккаунтына шешек кебек кызы белән шул кадәр шибәр 2 малай. Мин ул блогерны ятим булып калган. Таныш түгел ул блогер белән, ләкин менә бар бит блогерларны чагыштырасың бит, менә монысы шундый, менә монысы шундый, монысы шундый, монысы шундый, менә теге бәя бирәсең үзеңчә, менә аңа карап, менә монысы шундый, менә диясе килә. Аңлыйсыңмы? Бу инде аны менә шәп теге не ширкандыргыч түгел, шундый белән шундый мөләем, шундый шибәр, бит өстәвенә карасаң, шундый матур 3 бала үстереп ятадыр, Кызганыч. Иң кызганыч шунысы менә. 3 бала әнисез калды да куйды 1 секунд эчендә. Менә шушындай хәлләр. Әнвәр Нургалиевның аккаунтында сторизга ул еш кына шул балалар белән төшкән видео, фотоларын куя, гел хәлләрен белеп торабыз дип алар янына кайтып йөриләр әйме.
Менә шул инде ул балаларга исәнлек, саулык телисе килә дә, бик бәхетле балалар булсын иде дигән теләктә калыйк. Амин. Диананың урыннары оҗмак турында булсын. Дуслар, менә төрле фикерләр әйтелде инде, әйме, менә Диана бит инде юл һәлакәтенә эләккән дигән сүзләр ишетелде, шундый хәбәр ишетелде. Юлларда зинһар сак булыгыз. Игътибарлы булыгыз, Бүген бит инде безнең 15 май, әйме, һәм Татарстанда янгынга каршы махсус режим тәмамланды дип әйтәсе килә, һәм аның белән бәйле барча чикләүләрдә бу димәк, табигатьтә шашлык кыздырырга ярый дигәнне аңлат. Килмә. Бу да булдымы яңалык диген? Хә? Мен котлеттан башлады. Лондондагы Челси футбол клубында безнең Татарстан кызы Алсу Абдуллина уйный икән, әйме? Һәм әле шушы көннәрдә генә алар Англия кубогын футбол буенча хатын-кызлар командасы арасында Англия кубогын отканнар. Манчестер Юнайтедны 1-0 исәбе белән җиңгәннәр дигән хәбәргә тап булдым мин. Менә ничек нинди матур күңелле хәбәр. Шулай бит безнең татар кызлары хәтта Лондонның матчы Челси командасында менә шундый зур җиңүләргә ирешәләр. Килешәм аның белән. Татарлар исемнәре ялгышмасам Лениногорск кызы ул безнең. Котлыйбыз, Фәрит. Үзебезнекеләр белән горурланабыз инде. Нәрсә генә әйтсәк тә, төрле уңышлары белән сөендергән кешеләр арасында нәкъ менә татарларны күрү аеруча сөендерә. Сау булыгыз. Шуның белән шулмы? Инде дуслар, шушы дүшәмбе бит инде яңа атнаны башлап җибәрдек. Бу атна бары тик уңышлар гына китерсен һәм уйлап куелган барча эшләрегез дә уң булсын, хәере белән тормышка ашсын. Я присоединяюсь к ее словам. Әйе. Сау булыгыз, дуслар. Менә ул әйткәнгә бөтенесе белән дә килешәм. Ярый, ассаламу алейкум. Сау булыгыз. Конвертыңны чыгар. Bundan түгел бит. Нинди конверт? Юк, ул bundan түгел. Ярый, сау булыгыз. Нинди конверт? Булды.